Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Яңа елдан астагы килешүләрен электрон вариантта төзергә булам. Шалы халкы бу турыда ни уйлый? 690 юл хәрәкәтендә шәһәрдәшләребезнең сәламәтлегенә зыян килгән 9 кеше вафат. ЮХИДИ идарәсендә узган елга нәтиҗәләр ясадылар. Җәяүлеләрнең һәм машина йөртүчеләрнең гаебен иде Гүзәл Шихапова ачыклады. Путин һәм Медведев Татарстанның беренче президентын юбилей белән котлады. Кагазда гына түгел, электрон вариантта да 2017 елның 1 гыйнварыннан башлап астагы килешүләрен иминигет оешмалары электрон вариантта төзергә мәҗбүр булачак. Россия Үзәк банкы канунга шундый төзәтмәләр керткән. Яңалык гамәлгә кереп китә алырмы? Шалы халкы бу турыда ни уйлый? Булар хакында алдагы сюжетта. Машина йөртүчеләр хәзер машиналарын өйдән чыкмыйча гына да иминиятләштерә алачак. Моның өчен теге яки бу иминiyet оешмасының сайтына кирип теркәлергә кирәк. Әлеге сайтларны Россия автостраховщиклар союзы порталы аша эзләп табырга була. Мондый тәртип инде 2015 елның җәеннән бирле эшләп килә. Тик моңар шул мәҗбүри түгел иде. Бу вакыт içендә барлыгы 100 меңнән артык электрон полис сатылган. Үзәк банк интернет аша полистар сату ОСАГО бәясен арзан, шул вакытта сыйфатлы итәчәк дигән фикердә. На первом этапе мы хотели бы, чтобы у нас была... Беренче этапта без полис сатып алучыларның җавапларына игътибар бирәчәкбез. Иминiyet оешмаларының эшчәнлекләреннән зарланган дәгъвалар, шикаятьләр Үзәк банкка килеп ирешәчәк. Без әлеге сайтлар эшчәнлеге буенча оешмаларга үз таләпләребезне әзерләдек. Әлеге таләпләр безгә сайтларны тикшереп тору мөмкинлеге бирәчәк. Электрон полис сатып алу кагаз полистан бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Шул ук документлар таләп ителә. Паспорт, машина йөртү таныклыгы, ПТС, техосмотр кагазе. Интернет аша килешү төзүнең уңайлыклары күп, зур чиратларда торырга кирәк түгел. Иминiyet оешмаларын сәбәпсез баш тарту чиратлары күзәтү астына алыначак. Шулай да йөртүчеләр арасында яңа үзгәрешләрне хупламаучылар да бар. Это наоборот создаст массу проблем, потому что иначе не отлажено. Всегда, если система не отлажена, создает сбой. Я никогда с ними не пользуюсь, я подхожу любому со страхованием жизни, плачу и все, на этом кончился. Мне кажется, да, это уже более такой современный вариант. Я думаю, народу уж не будет копиться, а то сами видите, что творится. С утра 8 утра столько народу стоит, это не по-нашему. Конечно, упростит. Мы же тут в очередях стоят, 5 утра занимают очередь. Понять не имею. Вот это, я даже компьютер включать не умею. Яңа системаның тагын бер уңай ягы, электрон полисны яңа машина йөртә башлаган кешеләр дә сатып ала алачак. Алар бердән мәгълүмат базасына шәхси мәгълүматларны үзләре тутыра. Яңа машина алган кешеләргә дә шундый уңайлыклар каралган. Районнарда, авылларда яшәүчеләр өчен алга таба иминiyet оешмасы эзләп зур шәһәрләргә барып йөрү зарурлыгы булмаячак. Райнур Агламетдинов, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шаллыда почта хезмәткәрләренең кулланучылар электрон чиратлар системасыннан файдалана алачак. Россия почтасы бүлекчәләрендә күп кенә учреждениеләрдә гамәлдә булган система урнаштырыла. Инде бу елның 1 кварталында 7 бүлекчәдә махсус җайламалар урнаштырылачак. Бу сервисны кеше күп йөри торган бүлекләрдә кулланачаклар. Республиканың башка эре шәһәрләрендә Казан, Алабуга, Түбән Кама, Әлмәттә дә шундый ук җайламалар куелачак. Почта хезмәткәрләре бу чиратларны киметергә, операторларның эшен контрольдә тотарга ярдәм итәчәк ди. Это одна из комплексных мер по борьбе, скажем так, с очередями. И к тому же это позволяет разгрузить операторов, работников отделений почтовой связи, часы пик так называемые. Вот это вот оборудование было приобретено еще в прошлом году в лизинг. 1500 аппаратно-программных комплексов было закуплено. Узган елда Шаллы юлларында 9 кешенең гомере өзелде. Меңгә якын шәһәрдәшебез төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алды. Бүген ЮХИДИ узган елга нәтиҗәләр ясады. 2015 ел белән чагыштырганда үлүчләр саны 3 тапкыр диярлек кимегән. Шаллы ЮХИДИ идарәсе республикада иң яхшылар дип табылды. Әмма шатланырга иртә әле ди инспекторлар. Юл хәрәкәтендә катнашучыларны нәрсә борчый? Нинди проблемаларны хәл итәсе бар? Гүзәл Шихапова ачыклады. Юлда вафат булучылар арасында 6 җәяүле, шуларның 4-се үз гаепләре аркасында тәгәрмәч астында калган. Ни өчен кагыйдәләрне үтәмәгәннәр, хәзер бу сорауга җавап алып булмый. Җәяүлеләр машина йөртүчеләрне генә гаепләп калмый, үз гаепләрен дә таныйлар. Ну, я смотрел новости, большинство из них переходили улицу не там, где положено. По-моему, так. Ну и скоростной режим. Ну как у нас? 80 километров по городу. В Европе 40 километров, больше нельзя. На метр быстрее поедешь, штраф сразу. Меня научили руку поднимать, показывай, все, что я иду. Вы поднимаете руку? Да, кроме того, где нет светофора. Невнимательность. Машина ведь тоже сразу не затормаживает.
Это же не электроника, раз все на кнопку нажал. Они же еще едут какое-то время. Пешеходы не видели машины, наоборот, машины видели пешеходы. Ике кешенең гомере машина йөртүчеләр аркасында җәяүле юлында өзелә, 80 кеше төрле җәрәхәтләр ала. Во-первых, невнимательность водителя. Ну, только от водителя зависит. Ну, и пешеходы бывают, конечно, неадекватные пешеходы, из-за этого тоже может быть. Но я считаю, что водитель тоже должен смотреть и рассчитывать то, что происходит на дорогах. Потому что дороги плохие, наверное, не знаю, не видят прохожих, не смотрят, невнимательность. Поэтому, наверное, не знаю, не могу сказать. Освещение сделать над этим, над пешеходными переходами. Было бы хорошо, особенно в ночное время. Дөрестән дә урамнар һәм юлларның торышы куандырмый, шул сәбәпле 4 кеше вафат. Отсутствие или плохая различимость горизонтальной разметки, будь то пешеходный переход, будь то просто разметка горизонтальная, осевая на проезжей части, отсутствие необходимых дорожных знаков, пешеходных ограждений, вот, про которые я уже говорил, а также недостатки зимнего содержания, куда мы относим скользкость, колейность и тому подобное. Хәлакәтләрнең күбесе юл хәрәкәтендә катнашучылар аркасында килеп чыга. Куркынычсызлык каешын эләктермәү, алкоголь куллану аянычлы тәмамлана. Узган атнада Казан проспектында Nissan автомобилен исерек хәлдә йөртүче баганага килеп бәрелә. Үзе дә янында утырган хатыны да каешын эләктермәгән була. Иптәше 2 баланы ятим итеп ашыгыч ярдәм машинасы килгәнче вафат була. Хотя законы ужесточены, сроки, штрафы 30 тысяч в обязательном порядке. За повторность, я дальше еще останавливаюсь, там это уже уголовная ответственность. Но тем не менее, это не останавливает людей. И, к сожалению, и ДТП случается, и пьяных меньше на дорогах не становится. Кайчакта юлга чыгар алдыннан дөрес вакытны сайлау да зур роль уйный. Аварияларның күбесе җомга көнгә туры килә. Көндезге 3-тән кичке 6-га кадәр булган вакыт аралыгында шулай ук хәлакәтләр ешрак күзәтелә. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Шалы полицейскилары Яңа шәһәрнең 2нче комплексында урнашкан наркопритонны япты. Аның хуҗасы 34 яшьлек хатын-кыз. Үзе дә наркотиклар куллана, моннан тыш ул тыелган препаратларны урлау һәм саклау өчен суд каршында җавап биргән инде. Аның белән бергә фатирда тагын берничә кешене кулга алалар. Кан анализлары буенча барысының да наркотик матдә куллануын ачыклыйлар. 15 фотография өчен шартлы рәвештә 2 елга ирегеннән мәхрүм. 1 ел дәвамында сынау шарты белән. Шәһәр суды 31 яшьлек иратка карата хөкем карары чыгарды. Ул интернетка порно фотографиялар куйган. Бер кая да эшләмәүче шәһәрдәшебез хатыны һәм үзе сурәтләнгән 15 рәсемен социаль шелтәргә урнаштырган. Иптәше бу хакта белмичә дә калган. Хөкем карары әле гамәлгә кермәде. Хөкем ителүче шелтә белдерә ала. Бүген православ христианнар Кашмануны бәйрәм итә. Изге язмалар буенча бу көнне Иоанн Предтеча Иисус Христосны чукындыра. Бәйрәм чаралары ил буенча оештырыла. Чаллыда бәйрәм Серафим Саровский храмында тәре походы белән башланды. Шуннан соң бәгегә чумдылар. Ышанулар буенча бүген су тәре. Белгечләр төнге 12-гә кадәр краннан аккан суда файдалы үзлекләргә ия ди. Шалы мөхтәсибәте 2017 ел хаҗына әзерлек дәресләре үткәрә башлады. Алар һәр якшәмбе көне Нур Ихлас мәчетендә оештырыла. Беренче максат хаҗ гамәлләрен өйрәтү булса, икенчесе кешене катлаулы сәяхәткә әзерләү. Чөнки хаҗ вакытында Мәккә, Мәдинә шәһәрләренә бер юлы 2 миллионга кадәр кеше җыела. Төрле фаҗигалар килеп чыкмасын, хаҗга баручы алдан яхшы әзерлек үтәргә тиеш. Бу хакта тулырак хәбәрчебез Рим Әхмәтовадан. Берсе Казан аша, берсе Мәскәү аша. Казан аша булганы, менән Казанга барабыз да, Казаннан Мәскәүгә чабыз да, Мәскәүдән уже Бахрейнга чабыз, әйме? Мөхтәсибәткә хаҗ буенча күп мөрәҗәгать итәләр. Бу апалар мөслимнән үк килгәннәр. Фәүзия ханым барлык сорауларга җавап бирә. Вакыты, бәяләр тәртибе. Быел 1 Рамазан 27 майда Татарстан дине нәзарәте хаҗга 3 төрле программа тәкъдим итә. Әмма кайсын сайласаң да тулы әзерлек үтәргә кирәк. Хаҗ гыйбадәтләрен дөрес башкарудан тыш, иң мөһиме үз исәнлегеңне саклау. Моның өчен үз төркемеңнән аерылмыйча җитәкчеңнең сүзен төгәл үтәү зарур ди Хаҗия Фәүзия ханым. Күп чагында, менә ул тавыф кылган чагында да, таш атырга барган чагында да халык бик зур төркемнәр белән бара бит инде. Әгәр группаңнан, төркемеңнән калып, бер нәрсәң төшеп, мәсәлән, сумкадан төшеп, или күзлегең төшеп китә, ручкаң кулыңнан китабың төшеп киткән чиракта бөгеләм дигән чагында, син уже группадан артта каласың. Шуңа күрә андый чиракларда төшеп калган әйбер калган әйбер. Аяк киемеңнең уңайлы, чыдам булуы да бик мөһим икән. Сәяхәткә кадәр сәламәтлегеңне тикшертү, чыныгу да бик нык ярдәм итә ди 2 тапкыр хаҗда булган Әнисә ханым. Бик күп аяк өсте йөрергә туры килә, 40 километр көнне ара үтелә анда. Шуңа күрә монда һәр көнне кич белән бер ком прогулка ясап алырга кирәк, аякларны чыныктырырга кирәк.
Узган ел чалудан хожга дине нәзәрәт аша 43 кеше барган. Ирләр һәм хатын-кызлар саны 8. Элгәрәк елларда хатын-кызлар күбрәк булган. Иң яшь хаҗига 26, иң өлкәнне 70 яшь. Быелгы яңалык гомрә хаҗын февраль аенда да кылырга мөмкин. Хаҗ сәяхәтенә язылырга һәм әзерлек үтәргә теләүчеләр мөхтәсибәткә мөрәҗәгать итә алалар. Рима Әхмәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Республиканың беренче президенты бүген Мәскәү Кремлендә Владимир Путин белән очрашты. Иртәгә Минтимер Шәймиевка 80 яшь тулачак. Очрашуда Россия хөкүмәте рәисе Дмитрий Медведев та катнашты. Алар экс-президентны юбилее белән котлады. Владимир Путин элеккеге елларда бергә эшләү дәврендә зур уңышларга ирешкән өчен рәхмәт белдерде. Бүген Минтимер Шәймиев татарның тарихи һәм мәдәни мирасын өйрәнү буенча зур эш алып бара. Шуңа күрә республиканың дәүләт киңәшчесе борынгы Тартария картасын шатланып кабул итте. Хотел вам преподнести вот такую вот карту древней Татарии. Это автор Блау, голландец был такой картограф 17 века. Но это трудно понять, кто на этих территориях тогда жил. Да. Просто это говорит о нашей общей истории. Огромное спасибо. И это и огромный подарок, я вам должен сказать, значимый в историческом плане. Почему? Потому что мы уже жили под разные идеологические давления, особенно наша история, она непростая. Пробуждение самосознания народов Российской Федерации за эти годы. Это же произошло и происходит, и по-другому быть не может. Идет более точное, что ли, значит, осмысление. Но, во всяком случае, это придает уверенность и, не скрою, и чувство самоуважения всего народа и всех народов, которые проживают на нашей территории. А я вас хочу поблагодарить и за совместную работу в предыдущие годы, и за то, что вы делаете вот в последнее время, в том числе и по изучению нашей общей культуры и истории. Сез пәнҗешәмбе көн яңалыкларын карадыгыз. Студияда Роза Хабибуллина булды. Сау булыгыз.